Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Бүгінгі күнде татар тілінде бастырылған китаплар көп һәм Аллаға шүкір, татар тілінде болған тәфсирлер бір генә түгел, ике генә түгел, алар шактый. Ләкин bütün тәфсирләрнең, bütün моңа кадәр бастырылган тәфсирләрнең аларның bir айырмалы сыйфатлары бар. Алдында дини терминнар һәм борынгы терминнар белән тулы алар. Шуңа күрә ул тәфсирләрне укыганда хәзерге укучы бөтенләй аңлап бетермәүе мөмкин. Шуңа күрә без инде хәзерге телгә, хәзерге вазгыятькә, хәзерге татар баласына, татар кешесенә аңлаешлы рәвештә бастырырга тырыштык. Әлбәттә, анда дин кысаларынан чыгу дигән сүз юк. Дин кысаларынан чыкмыйбыз без бу китапны бастырганда. Фақат халкыбызның кулында хәзерге аң кешесе, хәзерге аң белем иясе булган кеше нинди аятны гына укыса да, нинди аятның тәфсирен генә укыса да аңларга тиеш дигән максат белән без бу китапны бастырабыз. Ник дисәк, Тулы Коръәннең тәрҗемәсе турында бара. Тулы Коръәннең тәфсире турында бара. Коръәнгә кагылышлы бер китап бар галәмдә, ул Коръән Кәрим, аңа тәрҗемә дигән сүз туры килми. Ник дисәгез, безнең революция катары булган тәфсирләребез дә, алар тәфсир дип аталалар бөтенесе. Тәфсире, тәрҗемә дип аталмыйлар. Шул ук мисал өчен Мөхәммәдия китабы асылдагысы бар, фарсы һәм гарәп телендә, фарсы һәм гарәп теле симбиозыннан торган китап ул Мөхәммәдия китабы. Аның Мөхәммәдия китабының тәрҗемәсе бар. Аны шулай аның атамасы да Мөхәммәдиянең тәрҗемәсе дигән. Һәм анда инде әлбәттә безнең борынгы татар телендә тәрҗемә ителгән. Ягъни безнең өчен борынгы булып саналган татар телендә тәрҗемә ителгән. Ник дисәгез, 100 ел элек кенә әле, 150 ел элек кенә әле безнең татар халкы борынгы телендә сөйләшә торган булган. 150 ел элек тирәләрендә бу мәсьәләдә халкыбызга зур һөҗүм барлыкка килә бу яктан. Телегезне гадиләштерү дигән сәясәт. Телне гадиләштерү дигән сәясәт, әлбәттә инде шул гадиләштерү беренче 50 ел ул бик авыр бара, халык моны кабул итәргә теләми. Аннан соң инде соңгы 100 ел безнең телебез гадиләштерү корбаны булып, үзенең җауһарларыннан, үзенең көмеш алтыннарыннан дип әйтгәндә, мәгънәви көмеш алтыннарыннан бик күбен югалтты. Мин әйтәсем килә, бик күп телебездән сүзләр югалды. Аларны кайтарасы идек, әлбәттә, аның өстендә эшләргә кирәк. Менә шушы китап, ул беләсезме нәрсә? Шушы тәфсир, ул бер кызыксыну уяту телебезгә, динебезгә, үзебезнең милләт баласының кызыксынуын уяту өчен бер чара булса, мин бик шат булыр идем. Менә галимнәрдән ишеткәнебез бар. Коръәнне тулысынча андагы бөтен аһәңне биреп бетереп булмый диләр башка телгә. Башка телгә генә түгел, хәтта гарәп теленә дә биреп бетереп булмый. Ник дисәгез, мисал өчен Коръәннең тәфсирен язганда инде иң кыска тәфсирләр бер томнан тора. Мәшһүр тәфсирләрне алсаң инде, Җәләләйн тәфсирен алыйк, ул бер томнан тора, иң кыска тәфсирләр. Гадәттә иң таралган гарәп теленә тәфсир, ягъни гарәпчә аңлаган кешегә Коръәнне аңлату китабы ул. Шул кадәре, хәтта моны гарәпчә белүең синең
әле Коръәннең бөтен серләрен аңлауың дигән сүз түгел. Сез шуны аңларга тиешсез. Иң таралган, аннан соң инде күбрәк таралган 2 томлык тәфсирләр, ягъни бер Коръәнне, бер том китапны 2 том аңлатырга мәҗбүр. Аңлыйсызмы? Булар кыскалары. Шул Җәләләйн тәфсирен алсаң, ул минемчә иң кыска тәфсирләр дип әйтсәм хата алмас идем. Һәм шу 2 томлы тәфсирләр алар күбрәк, аларның исемнәрен атауда хикмәт юк. Аннары тагын да күбрәк таралган тәфсирләр 4 томнан торалар, ягъни бер китапны аңлатыр өчен бу гарәп телендә, урыс телендә, татар телендә түгел. Гарәп телендә бер китапны аңлатыр өчен, бер Алланың китабын аңлатыр өчен 4 том китап тәфсир язу мәҗбүр. Әлбәттә бар тәфсир ягыннан колосслар дигән бик шундый инде даһи тәфсирләр. Алар 30 томнан торучылар бар, 60 томнан торучылар бар. Шуңа күрә бу тәфсирләр, аларда анда беләсезме нәрсә? Бу тәфсирләр аларда тәфсир генә түгел, Коръән анда зур гына гыйльми, фәнни энциклопедияның үзәге булып тора. Коръән бер шундый җип булып бара. Һәм шул җипкә бөтен фәнни казанышлар шунда багланган була. Исегез китергә мөмкин, ләкин 30-60 том дигәндә авторы бер. Гомерен багышлаган булып чыга. Әлбәттә, гомумән шу Коръән һәм аның фәннәрен өйрәнер өчен генә, әгәр дә тулысынча аласыгыз килә икән, анда ачкычын гына түгел, тулысынча шул ачкыч белән инде йозагын ачып, кирип бу әйберне үзегездә билисегез килә икән, иң азы 10 ел кирәк. Иң азы. Әле бу Коръән һәм аның фәннәренә иң азы. Гадәттә 20-25 ел тирәләре кирәк. Гадәттә. Әле бу гына, ул гына, мин әйтмим Пәйгамбәрбезнең сөннәтләрен, мин әйтмим хәдис җентеклары, алар тагын да катлаулырак институт. Дини институтларның арасында. Менә 1400 еллар элек индерелгән булып чыга бит инде, әйме? Менә ул китапны, изге китапны тәрҗемә итү 2 юнәлештә бит инде. Дингә якынаю өчен дә тәрҗемә иткәннәр һәм атеистлар да тәрҗемә иткәннәр, аңа каршы булган кешеләрдә. Менә аермалыклар бармы шул өлкәләрдә 2 юнәлештә тәрҗемә ителгән вакытта? Монда әйтергә кирәк, менә тәрҗемә итәргә тырышу, качан барлыкка килде дигән безнең сорау барлыкка килә. Зиһендә һәм телевизор караучының да ул сорау тууы мөмкин. Коръәнне тәрҗемә дигән мәгънәсендә тәфсир түгел, тәрҗемә инглизчә әйткәндә транслате дигән латин телләренә алганда инде, латин телләреннән чыккан телләргә алганда, менә шул мәгънәсендә, translating мәгънәсендә карасак, тәрҗемәне карасак, ул эш кайчан башланды? Ул эш испан, француз һәм Англия илләре, менә шу илләр, инглиз илләре, алар үз вакытында бик көчле экспансия башладылар. Кайчан бу экспансия башланды? Бу экспансия башланды Европа халыклары аякка басканнан соң. Алар аякка бастылар, монда беләсезме, катлаулы механизм. Европа халкы юына белмәйде. Бу факт. Аларда канализация юк иде. Аларда урысча әйткәндә гигиенаның төшенчәсе юк иде. Моны аларга мөселманнар бүләк итте. Телиләр моны алар юкмы? Мен сезгә күбрәк әйтәм. Бүтән антик культураны, бүтән борынгы культураны, бүтән борынгы мәдәниятны Европа халкы гарәп телендәге булган әдәбият аша алды. Ничек булды бу? Бүтән борынгы әдәбиятны халифәләр, әмирләр, султаннар
үзләренең хәзинәләреннән акча бүлеп чыгарып, ул бүтән борынгы хезмәтләрне араб теленә тәрҗемә иттергәннәр. Аннан католик илләрне алсак инде, гомумән католик илләрне алсак, аннан бу китапларны алып кайтып, үз илләрендә библиотекаларда саклап, китапханаларда саклап, ләкин гади халыкка күрсәтмичән, фақат аристократия уку бәхетенә ия булган. Әлбәттә, безне капчыкта яшереп була дип әйтсәк, вакытлыча гына инде. Кулыбызны тишкәнчә кадәр без капчыкны капшыбыз, кулыбыз тишкәннән соң, менә инде ул без дибез. Шуның кебек, бу гыйлемне әлбәттә Европага кайткан китапларның бар икәнлеген халык сизелә башлый. Әлбәттә, мусламан илләренә барып кайтканнан соң әйтә, нигә Ибн әл-Әсирне без укымыйбыз дип әйтә. Мисал өчен әйтик инде, Ибн әл-Әсир дигән кешене, аннан соң һәм башка авторларны укымыйбыз дип әйтәләр, һәм аннан укып инде дингә һәм табигатькә яңа караш күрәләр. Нинди рәвештә? Әгәр дә алсак, ул вакыттагы Европа халыкларындагы булган стереотипларны, ул стереотиплар нинди? Ул стереотиплар үз тәненә каршы дошман итү, үзен тәненә каршы дошман итү. Шуңа таянып, бүтән үзләренең тәннәренә җәрәхәт салулары, булар бүтәнесе шуннан. Үз тәненә дошманлык итүне алар Гайса галейһиссәламгә якынаю дип күргәннәр. Ләкин мусламаннарга карап, мусламаннар да мондай бер юк икәнлеген күргәннәр. Ягъни бездә үз тәненә кеше дошман түгел. Бездә үз тәненә кеше дошман түгел, һәм бу фикер инде тарихи яктан карасак, бу фикер җиңә. Теге фикерне, үз тәненә дошман дигән фикерне, аны юырга кирәклеген турында фикер тарала башлый. Әлбәттә, безнең кебек үк тәһарәт алу ритуалы кулланылмаса да, битне юырга, теш чистартырга дигән төшенчәләр Европага килеп керә. Чәчне әлбәттә алырга яки тырнарга, ягъни тарарга, тәртиптә тотырга дигән мәгънәдә инде шушы фикерләр килеп керәләр, алар җиңәләр. Хәзрәт сүзегезне бүлеп төшерим. Гади тел белән әйткәндә, менә Коръән ул үсеш фәнни яктан да үсеш китергән, мәдәни яктан да. Әлбәттә, карагыз, тәрҗемә иткәндә шушы Европа илләре паклык алга китеш юлын мусламаннардан алганнан соң аякка басалар. Алар инде шушы үзләренең кыллык хәленнән чыгарга тырышалар. Бу ренессанс дип әйтелә инде. Әлбәттә, үзләренең тәннәренә дошман түгел, дус икәнлеген аңлау җиңә. Һәм алар башка илләрне үзләренә ачырга булалар. Ләкин аларның үсеш чоры мусламан илләрендә стагнация чорына туры килә. Мусламан илләрендә теге зур застой чорына туры килә. Моны теге бу сыр түгел. Нинди рәвештә була бу? Мусламан илләре күрмәгән, мусламан илләренең падишаһлары күрмәгән, мусламан илләренең халыклары күрмәгән ил калмый, алар карамаган азык калмый, алар эчеп карамаган эчемлек калмый. Шуңа күрә алар без бүтән галәмне җиңдек, һәр нәрсә эшләргә дигән сорау туа. Бик фәлсәфи сорау, ләкин ул бик авыр сорау. Бүтән әйберне Аллаһ Тәгалә ачканнан соң нәрсә эшләргә дигән сүз. Әле космос ачык түгел дип әйтик, максималь рәвештә теоретик космос ачык, анда кояш белән ара мусламаннарда саналган инде, айга ара, җир белән ай арасы саналган, шул ук Южный полюс телләрендә аскы материк ачылган теоретик рәвештә.
Ачылган, аның бар икәнлеген беләләр. Җитте безгә диләр. Бу бик зур афәт, стагнация афәте, ул бик зур проблема. Әлбәттә, бу стагнациягә җавап булып экспансия башлана, Авропа илләренең экспансия башлана. Ләкин Аллаһ Тәгалә мусламан илләрендә булган бу теге үзләрен саклау, илләрен саклау ягыннан булган генетик дәрәҗәдә булдыклары сәбәпле шул ук мизгелдә Европа илләренә мусламан илләрен бирми. Кайбер илләр тулысынча колонизациягә, кайбер мусламан илләрен колонизация дигән төшенчә, истигмар дигән төшенчә гомумән ала алмый, ягъни алар мустақил булып калалар. Кайберләр, ләкин күбесе әлбәттә колониальгә әйләнә. Колониальгә әйләнсә дә мусламаннарны ничек кенә алар өстеннән булсаң да мусламан милләтләре бирелми икәнлеген, алар менә шушы Европа милләтләренең мәдәниятын кабул итми икәнлеген аңлап, тамырын эзли башлар. Тамырын эзләгәндә хәдисләрнең бихисаплыгын без үзебездән аңлыйбыз. Аларны өйрәнеп, алар аша аңлау авыр. Башка китап, бер китап бар, Коръән. Ләкин аны тәрҗемәви рәвештә син теге илнең малын алырга барганда, аның мәдәнияты сиңа кызык түгел. Бу мәдәният кебек карыйлар Коръән Кәримгә. Аннан соң каршы торучыларның күбесендә үлгәннән соң тапкан тәннәре янында, анда күкрәкләре янында шул Коръәнне тапканнан соң, бу нинди китап дигән форматта әлбәттә аның эчтәлеге белән кызыксына башлыйлар. Бу инде икенче этап Европа илләрендә дә, бу инде без кирдек, хәзер нәрсәдер аңларга кирәк дигән этап. Әгәр дә, мисал өчен, язу сызу булмаган милләтләрдә анда булган кыйммәтле ташлы потларны алып чыксалар, мусламан илләрендә вагон китап алып чыгалар инде. Нәрсә эшләргә алар белән дигән, аларны өйрәнә. Коръән Кәримгә вакыт җитә. Коръән Кәримне тәрҗемә итәргә тотыналар. Шунда тәрҗемә башлана. Тәрҗемә менә түгел, беренче тапкыр кайчан тәрҗемә ителгәнен әйтә аласызмы? Француз теленә тәрҗемә ителгән якынча 200 ел элек беренче тырышлыклар барлыкка килгән инде француз теле. Гомумән китап бастыруның механизмнары барлыкка килгәннән соң, китапны бастыру механизмлары барлыкка килгәннән соң, шу тәрҗемәләрне бастыру да әлбәттә француз. Мин белгәне, зихимдә булганы француз һәм инглиз телләренә иң беренче тәрҗемәләр була. Һәм алардан, мисал өчен, күп тәрҗемәләр, урыс теленә хәтта тәрҗемәләр француз һәм инглиз теле аша гарәп теле аңлау була. Аңлыйсызмы? Ягъни Коръәнне укый, аңлап бетерми, ләкин монда уң якта Коръән үзе торса, безнең дигәндә инде ул вакытта безнең империянең ниләрнең востоковетларның булса, монда Коръән торса, монда торган урыс, инглиз һәм француз телендәге тәрҗемәләр булган аларда. Менә сез тәрҗемә итә торганы кайдан? Тәфсир юк, безгә динебез кушканыча, безнең тәрҗемә дип әйтеп булмый, ул тәфсир дип әйтеп була. Шуңа күрә ул тәфсир, безнең тәфсиребез безнең ата-бабаларыбыздан калган тәфсирләргә таяна. Теге гарәп теленнән, рус теленнән дип әйтеп булмый? Юк, без карыйбыз, анда без китердек, аларның теге атамаларын китердек. Без карыйбыз, нинди очракта аңлайышылмаучанлык булганда карап алабыз һәм алар әлбәттә кителә. Һәм теге берәр кызыклы мәгълүмат бар икән башка тәфсирләрдә. Ул кызыклы мәгълүмат та китерелә. Ләкин асыл тәфсирдә, өстәге текстында түгел, аста,
ягъни бүтән юллар астында китерелә. Менә төзелешендә аңлатып китегез әле. Менә минем белүемчә бит инде анда сүрәләр дә бик күп, аятлар да дигәндәй. Анда Коръән Кәримнең структурасы шундый рәвештә. Коръән Кәримнең структурасында ул 114 сүрәнендә. Күп дигәндә теге ул санның төгәл саны бар. Һәм 114 сүрәнең беренче сүрәсеннән алып 114 сүрәгә кадәр Тәүбә сүрәсеннән башка бөтен сүрәләр Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүз белән башлана. Ханафи мазхабында бездә инде Бисмиллаһир-рахманир-рахим сүрәнең өлеше түгел. Ягъни сүрәдән тыш ул аят буларак язылмый. Анда Сулейман галейһиссәламның кыссасына кагылган кыссаны сөйләгәндә анда Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүз бар. Ул аят эчендәге сүз. Ләкин ул Бисмиллаһир-рахманир-рахим инде теге гарәп телен аңлаган кешеләр һәм теге Коръән телен аңлаган кешеләр һәм мәдрәсәдә укыган кешеләр аларны аңлый. Ләкин сезгә дә аңлатып үтәм, бүтән Бисмиллаһир-рахманир-рахим Коръән аяты булмаганнарында Фатиханыкі булсын, Сыйыр сүрәсе, Бақара сүрәсенеке булсын, һәм бүтәнсендә Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүз, бисми дигән сүзе, исеме белән дигән мәгънәсендәге сүзе, анда алифсыз, ягъни алиф хәрефсез. Бә хәреф, аннары син, аннары мим. Бисмилла дип. Алиф хәрефе кыскартылган рәвештә килә бүтән урыннарда. Ягъни Фатихада, Бақарада һәм китә бүтән сүрәдә Тәүбә сүрәсенең башында бер нәрсә юк. Сез Тәүбә сүрәсен укый башласагыз, әйтергә тиешсез. Аъуду биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Аннары инде аятны укый башласыз, шунда ук. Бараатун мина дип Бараат сүрәсен укый башласыз, Тәүбә сүрәсен укый башласыз. Ягъни Бисмиллаһир-рахманир-рахим әйтмисез. Әгәр дә икенче аяттан укый башласыз икән, беренче аятны укымыйсыз, икенчесен укыйсыз икән, Аъуду биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим, Бисмиллаһир-рахманир-рахим әйтергә кирәк. Уртасыннан башлаган очракта, икенче һәм киләсе аятлардан башлаган очракта Бисмиллаһир-рахманир-рахимне әйтергә кирәк. Мисал өчен әйтәм. Инде менә шу нидә Сулейман галейһиссәламның кыссасын китергән урында, анда нәрсә? Анда Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүз алифле. Бұдан соң алиф килә, син, мим килә. Алиф әлбәттә хәрәкәтсез булса да, ул алиф бар. Шуның белән алар теге генетикасы ягыннан шулай аерылалар. Ягъни тегесләрнең алифләре юк бөтенсенең. Хәтта без менә теге берәрсе бер-берсенә хат язышканда, әйткәндә дә Бисмиллаһир-рахманир-рахим язганда алифсез язабыз. Ник дисәгез, шушы Коръәннең Бисмиллаһир-рахманир-рахимнәрендә алиф булмаганга күрә аңа хөрмәт күрсәтү рәвешендә. Бу безнең менә күләмле хезмәт итеп күзалланамы? Китап ничә орда? Бер томлы бул. Бер томлы бул. Без тираж ул хәзерге көндә тираж турында әле әйтергә иртә, ул бөтенесе финансовый яктан бәйләнгән, әлбәттә. Менә нигә килгәндә теге күләмгә килгәндә без бер томлык китап яклы. Бер томлык китап яклы. Аның нинди рәвештә, максималь рәвештә оригиналга якын булган сүзгә сүз тәфсир бара, һәм шушы сүзгә сүз тәфсире бигрәк тә аңлаешсыз урыннарда, безнең гади аңлаешсыз урыннарда biz ярдәмчел сүзләр куелган рәвештә тәфсир. Аңладыңызмы? Сез аны сүзгә сүздә, мисал өчен, теге кара белән һәм таза кара хәреф белән язылганын гына укып бара аласыз. Ул аяттагы сүзгә сүз. Инде сез аяттагы сүзгә сүзне аңламадыгыз икән, тагын бер кат укыйсыз да, теге тәфсир ярдәмчел сүзләрне кушып укысыз да аңлыйсыз, мәгънәсен. Әгәр дә аңламадыгыз икән, безгә шалтыратасыз инде.
Bu нәрсе аңлата деген формат, яғни бұл нәрсе аңлата деген форматта. Ул бер ни гаип юк. Беләсезме, әгәр дә кеше Коръән Кәримдәге фәлән аятның тәфсирен укыдым да аңламадым, шуңа күрә шуны аңласым килә дигән сорау белән муллага килү яки анда дин галименә килүе, бу бик мактаулы адым. Ник дисәгез, гади дөньяви анда мәшәкатьләр белән нигә пенсиялар арттырылмыйлар микән, нигә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтмәгән микән дигән форматта түгел, анда нигә газ бәясе күтәрелә дигән форматта түгел, дөрестән дә үзебезнең мәңге тормышыбызга кирәкле мәгълүматны аңламау сәбәпле, аңларга теләк булу сәбәпле булган сорау, ул бик инде хуш сорауларның берсе. Хәзрәт, менә минем шундый соравым бар, әйме? Бәлкем гафу әйтәсез бу соравым өчен. Менә Коръән индерелә бит инде Мөхәммәдкә, әйме, 23 ел дәвамында дип әйтәсез. Менә ни эшләп Мөхәммәдне сайланды икән? Ул бит инде беләбез, теге артык зиһенле түгел, белемле кеше дә булмаган бит инде. Мөхәммәдне сайлау ул Аллаһ Тәгаләнең бу Аллаһ Тәгаләнең үзенең ихтияры, ягъни үзенең сайлавы. Һәм без аның асыл хикмәтен, теге нинди генә диндар булсак та, менә шушы кешене сайлауының асыл хикмәтен ачыклый алмыйбыз. Фаразлап утыра алабыз. Әгәр дә без, мин үземнең генә фаразларымны әйтергә тотынсам да, үземнең генә фаразларымны. Үзегезнең берәр фаразыгызны әйтегез әле. Минемчә, Аллаһ беренчедән дөрестән дә бу иң төгәл безне ислам диненең куеныннан чыгармый торган фараз, иң төгәл Аллаһ Тәгалә аны үзе сайларга булган шушы эшкә, һәм шушы эшкә сайлаган бүген түгел, ягъни аның туган көнендә түгел, аңа 40 яшь тулгач түгел. Теге менә яшиләр инде Курайш кабиләсе яшәп ята Мәккәдә, койсын сайлан микән дип карап түгел. Бу бик Аллаһ Тәгалә турында, аның падишаһлыгы турында, аның дәрәҗәсе турында бик түбән фикерләү системасы була. Вот менә Мөхәммәд бик тырыш инде, молодец, давай сиңа булсын дигән форматта ул безгә туры килми. Бездә нинди хәбәр бар? Нинди хәбәр бар Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сайлауына? Беренчедән, хәзерге көнгә кадәр Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең исеме Тауратта сакланган. Нинди хәрефләр белән? Шушындый ук хәрефләр белән. Мим, ха, мим, дәл. Мим, ха, мим, дәл. Хәрефләре әлбәттә иврит телендә, хәзерге татар телендә әйткәндә иврит телендә, әгәр дә мин 100 ел элек яшәгән булсам, иврит дигән сүзне аңламаслар иде безнең милләттәшләребез, гибрани телдә дип әйтерләр иде. Шулай бит инде. Яки габари телдә дип әйтерләр иде. Хәзерге татар телендә әйткәндә урыс теленнән кергән сүз иврит телендә, аның исеме сакланган. Әгәр дә сез иврит телендәге булган Тауратны, хәзерге көндә сакланган Тауратны алып Пәйгамбәрбез турында искә алынган фрагменттан алсагыз, шушы исемне инде аннан алып тәрҗемәчегә куйсагыз, транслейторга куйсагыз, хәзергеләргә теге Google переводчик булсын монда, һәм аннан иврит теленнән гарәп теленә күчерергә дисәгез, ул гарәп теленә Мөхәммәд дип күчерә. Хәзерге телдә, ягъни хәтта технология безгә ярдәмче монда. Дөрестән дә менә бу хәзерге технология ярдәмче. Димәк, ул анда искә алынган. Искә алынган исеме мәгълүм. Исеме мәгълүм безгә. Аңладык, хәтта ул борынгы вакытта булган, хәзерге сакланган, хәзерге сакланган. Исеме мәгълүм.
bir ayırma sıfatı var. Bu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmuşu turunda yazılgan İbn Hişam degen автор var. İbn Hişam'ны Peygamberimizning eng tügel turmuşun yazgan kişi deyip bütün galem tanıy. Biznikiler tanıy, yani biz Müslüman galimler tanıy, bütünümüz tanıyız Müslümanlar. İkincisi Hristiyanlar, pravoslavlar bütünüz tanıy, yani galimler tanıy, bilgenler. Hem katoliklar tanıy. Bu dayanışlı автор. Bütün galem tanıy. Bulup çığa. Bütün imanlı galem tanıy bulup çığa. İbn Hişam nerse dip ete? İbn Hişam Amine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin anisi Amine anın bilen yekli vakıtta ana buyruk bula. Anda kile munda kite türlü. Cebrail aleyhisselam kilip etti degen variant var. Hem ana tavuş bula başında. Balana Muhammed dip kuş. Muhammed dip kuş. İsim. İsmail atabızdan alıp dibindeydik. İsmail aleyhisselam peygamberden alıp Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar bir garepnin de Muhammed degen ismi bulmagan. Bu kızık fakt. Kızık fakt biz şöyle. Muhammed degen en birinci isim Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e kuşulgan isim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan gününden birilgen isim. Eğer de ol birer Tevrat'ta eski alıngan Muhammed bulmasa, ol nerse usip jitip uqıp Tevrat'tan tabıp onda Muhammed diyen bir kurutu kişi var iken, men bu günden Muhammed diyen bulur edi. Lakin tuğan günden Muhammed. Ana bu tavuş kilgenin hem Cebrail ikinci variantta Cebrail aleyhisselam kilip Muhammed degen isim kuş degenini Garap tilinde manası bulgan, lakin muğa kadar kuşulmagan isim. Bir üzüne bir kızık bitindi. Mine İsmail'ler bulgan anda, başka Musalar bitiz bulgan. Miske kübrek aytem. Әлі İslam dini kabul etmegen. Bizning xanlığımızda ul yaklarda meşhur bulgan isimler taralgan bulgan. Әлі İslam dini bulmagan çırda. Tege mene xarbet modni var beten isimler, tege Avrupa isimlerin kızlarımızga kuşu gadatga kirdi bittim. Alarga nemes isimleri kuşu, Albertlar, Robertlar kuşu kirdi bitimdi. Şulay uk mında öz vakitinde Garaplerde taralgan isim bizde de taralgan ol. İslam dini bilen ilimte bulmaganda da, İslam dini bulgança. Lakin Muhammed degen isim bulmagan mında da, anda da. Bir kayda bulmagan. Qarağız, teoriya verayetiniz boyunca, teoriya verayetiniz degen fen mında yığıp halak bula. Muhammed aleyhissalatu vesselam'a kadar bir kümge de Muhammed degen isim bilinmegen. Bir kümge de. Enisi bu isimni bilgenden soň şu isim bula degenden soň ona ul isimni berip babası çığa hem kuvanıç bildirdi. Endi Ka'batullah'a barıp kuvanıçın kurseti Allah Teala'ya. Babası. Bu faktlar. Bunlarını inkar etip bulmayın. Mene bu faktlarga dayanıp aytip bulayını. Bu kişi dersten de gadi bulmagan. Gadi bulmagan. Anda başka mucizeler da bulgan. Lakin o mucizelarını tege Ani işlep mene garip kişisi soylandı iken. Mında şulay ok. Allah Teala va'da etken Musa aleyhisselamga. Senin sizge kardeş bulgan milletten senin kibik peygamber verme degen. Senin kibik degeni Musa aleyhisselam bilen ıxşoşakların içik eti enisinden tuğan, yani etisi yok enisinden gene tügül eti enisinden tuğan. Ilığayga aşkına peygamberlik kelgen. Musa aleyhisselam şulay yok, tray tibip oynab ösken. Hazırgı tatar dilinde etkende normalni malay. Bir ne dedi Gaysi aleyhisselam'ın olsa Gaysi aleyhisselam'ın tuğu mucize idi. Gaysi aleyhisselam'ın
туган көненнән сөйләүе мөгъҗиза иде. Гайса алейһиссәламның үзе белән бергә уйнап йөргән балаларның әти-әниләре тәмле томлыны кая яшергәнлеген аларга әйтүе мөгъҗиза иде. Аның тормышы тулысынча мөгъҗиза иде. Ләкин Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссалату вассалам максималь рәвештә гади кеше кебек үсте. Ул 40 яшына кадәр намуслык, тәүфиклылык, паклык дигән сыйфатларга гына ия иде. Ләкин булар пәйгамбәрләр сыйфаты. Гайса алейһиссәламның да бу сыйфаты бар иде, Юсуфның да бар иде, Юнусның да бар иде. Бүтән пәйгамбәрләр нәрсә белән? Никахлы гаиләдә туу белән, һәм нәселләрендә зиначы булмау белән аерылып торалар. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламның да бүтән нәселе Исмаил алейһиссәламга кадәр бүтәнесе никахлы гаиләләр, тулы гаиләләр дигән мәгънәдә килә. Һәм шуңа күрә аларның мөгъҗизалары зур инде. Мисалы өчен Гайса алейһиссәламның әнисен Мәрьям анабызны Аллар икесе дә җәннәттә булсыннар. Гайса алейһиссәламның әнисе Мәрьям анабыз Гайса алейһиссәламны тапканнан соң халкыма кайткач нишләрмен дип куркып кала. Ул бит инде менә карагыз, кеше гыйбадәтханәдә генә яшәгән бу кыз, кияүгә бирелмәгән кыз, яшен пышыңына чыгып китеп, анда үзе яшәгән шәһәрнең шарык өлешенә чыгып китеп, анда бер финик астында бу баланы табып, кире кайтканда мин нәрсә әйтәмен дип әйтә Аллаһ Тәгаләгә. Аны аңлап була. Менә без гади кеше буларак аны аңлыйм. Ата-ана кеше буларак без аңлыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кайт, курыкма" ди. Син бер нәрсә сөйләмә ди. Бер шарт куя. Хатын кызга бер шарт муеннан җитә буны. Син бер нәрсә сөйләмә ди. Фақат баланы күрсәт. Баланы күрсәтә, күңеленә сала Аллаһ Тәгалә. Баланы алып бара, әле анда Гайса алейһиссәлам анда ук аны тынычландыра башлый. Әни елама фәлән, менә шундай рәвештә. Бу аңлый инде, сөйли белә икән. Кара, сөйли, туган көннән сөйли. Аны күрә. Бу бала сөйли башлый һәм инде сөйләмәскә күңеленә сала Аллаһ Тәгалә. Бу сөйләми, үзе бала, мин Аллаһның рәсүле, мин Аллаһның илчесе, мин сезне тәрбияләр өчен килдем монда, мин сезгә һидаят алып килдем дип сөйли башлый. Гайса турында сүз булганда. Диалоглар кебек бирелә дип әйтәбез бит, димме? Коръән Кәримме? Менә шуның монда хикмәтен әйтеп китегез. Бу Аллаһ Тәгалә безне монда беләсезме нәрсә? Мин ул мәсьәләдә менә иманлы кешенең бер сыйфаты бар. Бүтән иманлы кешеләрнең. Аларның вакытлыча күңелләре төшкәли, шабит инде. Күңелсезлек минутлары була. Менә шул яктан Аллаһ Тәгалә әлбәттә бик теге таң калырлык рәвештә безне яратканлыгын аңлыйсың. Аллаһ Тәгалә нинди бийек зат булуына карамастан, ул аның бийеклеге бит теге берәр патша, президент кына түгел, ул бит әйтерлек түгел. Аның бийеклеген Аллаһ Тәгалә үзе генә белә, үзенең бийеклеген дәрәҗәсен. Шундай бийек зат булуына карамастан, безгә теге безнең турында кайгыртуын күрсәтә ул. Менә шул диалогка килгәндә. Эй мөэминнәр, эй иман китергән бәндәләр, кайчан инде сез инде аңга утырырсыз, акылга утырырсыз, кайчан акылга утырырсыз дип даими рәвештә безнең турында шундый кайгырта инде. Хәтта аның кайгыртуы теге ана кешенең кайгыртуын 100 мәртәбә күбрәк бит инде. Теге ана кешенең баласы турында кайгыртуын 100 мәртәбә күбрәк. Бу бик зур безнең өчен зур аргумент инде. Анысы менә шул монда хикмәте шунда. Шуның белән безнең нәрсә күңелебез төшеп, ихласлыгыбыз бетмәвендә бер сәбәп булып тора. Тагы соңгы сорау, менә кайчан күрәчәк безне ул китапны? Анда бер теге әйтәсем килә, ул китапның беренче иң авыр этапы үтеп бара. Ул да булса, теге бик
бұрынғы сүзләрне безнең хәзерге сүзләргә алмаштыру этапы. Мен әйтәсем килә, безнең хәзерге телебез бик фәкыйрәйгән тел, бик фәкыйрь тел. Шуңа күрә бұрынғы бөтен сүзгә синоним юк бездә. Шунда проблема. Шуңа күрә без бик каты мәшәкатьләнәбез. Шул этапны үткәннән соң яңа этап була, ул да булса Рәсәй буенча танылган галимнәргә без аны тикшерергә бирәбез. Рәсәй буенча танылган ислам галимнәренә телебезне һәм динебезне белгән, безнең традицияларны аңлаган, безнең халкыбызның генетик кодын хис итә белгән кешеләргә тапшырып, без аны тагын бер кат укытабыз. Шуңа күрә бераз вакыт бар. Ләкин әлбәттә минем киңәшем безнең милләт балаларына, милләттәшләребезгә Коръән хәрефен укырга өйрәнергә кирәк. Беренчедән, икенчедән искимлә дип аталар аны. Искимлә дип ату менә сезгә нинди генә яңа күлмәкне, менә бу бер иске күлмәк, мен аны бер дә кимәдем дип бирсәләр, сез аны бит инде алсагыз да кимисез. Елмаеп алсагыз да, ул аны кемгәдер бирәсез, яки ул идея тачак инде, кимисез. Аның исеме иске. Шул ук күлмәкне, менә бу яңа күлмәк, аңа 100 яшь, аны бер кем дә кимәгән дисәләр, кара нинди борынгы күлмәк миңа бирде дисез. Һәм аны кияргә кию ихтималы 99%-ка күтәрелә. Күз алыйсызмы? 100 ел торган яңа күлмәк. Бер кемдә дә юк кына түгел, ул киелмәгән, ул иске түгел. Безнең телдә бик зур, урысча әйткәндә, подмена понятий барлыкка килде. Безнең борынгы татар телен искимлә дип атадылар. Нәрсәсе белән иске ул? Ул борынгы. Ул асыллыгы, ул безнең асылыбыз, ул безнең милли аңыбызның фундаменты. Ул искимлә түгел. Ул борынгы татар теленең язуы. Борынгы. Миңа әйтерләр, ана булган бит рун дип, өйрәник, гыйлем бит ул, аның бит иге-чиге юк. Галимнәр без булсын, ул сферада да. Ул сферада да біз алдыңғы булыйк, беренче булыйк. Ләкин безнең борынгы бабаларыбыз ислам дине кабул иткәннән соң, Коръән Кәримнең хәрефе белән исемнәребезне язык әле, Коръән Кәримнең хәрефе белән бер-беребезгә хат язык әле дип, бөтен телебезнең кодын гарәп хәрефе дип аталган, хәзерге телдә гарәп хәрефе дип аталган Коръән хәрефенә күчергәннәр. Минемчә, 1100 ел элек яшәгән минем ата-бабаларым, борынгы бабаларыбыз, алар ахмак булмаган. Алар безгә караганда меңләтә акыллы булганнар. Алар шулай итеп телебезне саклаганнар. Башка хәрефләр белән язылган телләр югалып бара, югалып бетеп бара. Безнең ул борынгы татар телебез 200 ел элек бастырылган китапларда сакланган. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.